Жаңалықлар шығарылышы өз үшін башлап жіберді. Студия Долина Хисматулина, қайырлы кеш. Трамвайларда салқын болмайшак, электр транспорты салонында ненде температура болырға тиеш. Гүзел Шихапова біліп қайтты. Температура юғары тәнді қызыл тимгілері бірнешенен шәһәрдәшібіз Коксаки вирусын юқтырған деген хабар дұрысмы? Искі контейнерларны эко-контейнерлар алыштырды. 29-шы комплекста яңа шүп сауытлары урнаштырдылар. Шәһәрдәшләр трамвайларда суық деп зарлана. Мындай хәбәрләр бүген социаль шилтерләрдә басылды. Әмма электр транспорты оешмасы җитәкчелеге бу дөрес түгел ди. Безнең иҗат төркеме трамвайларда салкын микәнлеген тикшерде һәм салондагы иң җылы урынны ачыклады. Бүген урамдагы уртача тәүлек температурасы +5 градус. Көн дәвамында вагоннарда мичләрне кабызганнар инде. Шуңа да пассажирлар зарланмый. Нормально, хорошо. Включается, яхшы. Очень прекрасно. Намного теплее, да, то есть подогрев сидений, все хорошо. Комфортно. Тепло. Не мерзнете? Нет. Жей азагында вагоннарда жылыту системаларын тикшергәннәр. Әгәр һава температурасы +5 градустан да түбән булса, жылы бирәләр. 10 мичне эшкә җигәләр. Әгәр урамда -5 градус булса, айрым утыргычлардагы мичләрне дә кушалар. На сегодняшний день в моделях 7165, как наиболее распространенных в нашем городе, в салоне вагона установлено 28 печей отопления. Также хотелось бы отметить, что по прибытии подвижного состава непосредственно в депо в обязательном порядке ему проводится ежедневное обслуживание, в регламент которого входит также и проверка работоспособности и ревизия отопления салона. Әгәр салонда суык булса, һәр чакта кондукторга мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Иң җылы урыннар айрым утыргычларда. Яңа вагоннарда кышында ишекләрне ачкай салкын һава керми, махсус система каршылык күрсәтә. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. 29-шы комплекста яңа шүп сауытлары урнаштырдылар. Йорт каршындагы иске контейнерларны эко-контейнерларга алмаштырдылар. Активистлар белән безнең иҗат төркеме очрашты. 29-нчы комплекста шәһәрдә сирәк очрый торган хрущевкалар бар. 5 катлы йортларның подъездында шүп ташлау каралмаган. Шәһәрдәшләр көнкүреш калдыкларын контейнерларга ташлый. Были старые контейнеры, которые очень много мусора навозилось, складывалось все вокруг, и нелицеприятное зрелище было. Бүген элеккеге иске бетон мәйданнар урнына ачык төсле корылмалар урнаштыра башладылар. Эко-контейнерлар заманча стильдә. Вчера буквально мы установили очередную новую площадку. Она отличается от предыдущих, которые мы устанавливали в 4, 5, 6 комплексе, когда-то в компании электротехников, тем, что появился новый блок специально для раздельного сбора, в котором можно сложить и отдельно стекло, отдельно бумагу, отдельно ПЭТ. Соответственно, площадка модернизированная, появился отсек для крупногабаритного мусора. Республиканың министрлар кабинеты карары нигезендә 2018 елдан шүпне төрләргә бүлеп ташлаячакбыз. Әмма моның өчен җирлек әзерләргә кирәк. Чаллыда исә бу проблеманы берничә ел дәвамында шишәләр. Ел саен эко-контейнерлар саны арта. Бик тә уңайлы. Һәр беренә аеры газетларны аеры, журналларны аеры, пластмасса бутылкаларны аеры, крупногабаритный шулай ук аеры, бөтенесен аеры урыннар бар. Бер нәрсә кыркырларда ятмый, бөтенесен матур, чиста, аккуратно. Алдагы көннәрдә 29-нчы комплекста барлык ачык мәйданнарда да контейнерларны алмаштырачаклар. Гүзәл Шихапова, Луиза Суфуанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Полиция хезмәткәрләре законсыз әйләнештән 10 килограммнан артык синтетик наркотик алган. Август айында Чаллыда ЮХИД инспекторлары ВАЗ-21-07 автомобилен йөртүченең наркотик тарату белән шөгыльләнүен ачыклый. Аның аша калган 2 ир-атның да эзенә төшәләр. Аларның берсенә 24, калган икесенә 29 һәм 30 яшь. Ир-атлар наркотик матдәләрне интернет аша тараткан. Тикшерү барышында полиция хезмәткәрләре эре партияләр таба. Барлыгы 11 килограммга якын. Хәзер әлеге очрак буенча җинаять эше кузгатылды. Гаепләнүчеләр астында. Берничәнән шәһәрдәшебез Коксаки вирусын юктырган. Балалар бакчасында кисәктән температуралары күтәрелгәч һәм тәннәренә кызыл тамгалар чыккач, әтиәниләр шулай дигән хәбәр таратты. Табиблар савыйлары вирус юктырган дип раслады, әмма Коксаки түгел. Скажи, ой, какое горлышко чистое. Һәр иртә бакчада балаларны шәфкать туташы тикшерә. Йогышлы ауруның беренче билгеләре булса да баланы өйгә яки сырхауханәгә җибәрәләр.
Балаларның әтенлер иртен келгеннән соң балаларның һәр көн тән температурасын үлчибез, чисталыкка тикшерәбез, аларның тәннәрен карыйбыз, чиста булсын өчен. Аннан соң инде без әтенлер белән тыгыз элемтәдә торабыз. Алар белән балалар ширлесе, авырып китсәләр, шалтыратып белешәбез. Алар ни өчен килмәгән сәбәпләрен ачыклыйбыз. Коксакин респиратор инфекция һәм ветрянка белән дә бутарга мөмкин. Бакчада да балаларга ялгыш диагноз куелган. Коксакин исә лаборатор шартларда гына ачыкларга мөмкин. Энтеровирусная инфекция, если бы было написано, это да, это бы подходило. Но именно Коксаки поставили, это вообще врач, наверное, обладает экстрасенсорными, как говорится, силами и ставит на взгляд. Коксаки энтеровирусный инфекциялар рәтенә керә, аны безнең илдә дә йоктырырга мөмкин. Говорить о том, что этот вирус сюда попадает откуда-то с юга, это совершенно неправильно. То есть мы на своей территории ежегодно регистрируем эти инфекции. То есть это все местное. И я думаю, что вот те характерные особенности, они характерны и для турецкого региона, как и для всего земного шара. Коксаки йоктырмас өчен белгечләр шәхси гигиена кагыйдәләрен үтәргә чакыра. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Йогышлы авырулар хастаханәсенә 45 ел тулды. Аның тарихы Зәбистәсендәге кечкенә стационардан башланып китә. Шалының беренче инфекционист табибы Әлфия Салих кызы Әхмәтова була. Хәзер бу хастаханә Татарстанда иң ире махсуслаштырылган учреждениеләрнең берсе. Ул бөтен республика халкына хезмәт күрсәтә. Бүгін Чишмә халыклар дуслыгы йортында юбилей тантанасы узды. Коллективны котларга Татарстан сәламәтлек саклау министры да килде. 72 елның 1 сентябрында Кәшиф ага Исламов 16:01 йортында ачылырга тиешле хастаханәнең баш табибы итеп билгеләнә. Аңа кадәр йогышлы авырулар стационары ГСТА интернет мәктәп бинасында урнашкан була. 3-4 врач бар иде, 15-18 медсестра бар иде, санитаркалар юк. Вот, шунда эше башладык, дарулар юк, ашхана юк, ашатырга больникларны, врачный юк, лаборатория юк, рентген юк. Залда хастаханәнең ветераннары, табиблар, шәфкать туташлары, санитаркалар, хәзерге хезмәткәрләр, шәһәр һәм республика сәламәтлек саклау җитәкчелеге. Бергәләп тарихны искә төшерәләр. Хәзерге бинага хастаханә 1984 елда күчә башлый һәм тиз арада СССРның иң яхшы медицина учреждениесенә әверелә. Грамотой Министерства здравоохранения награждается Рамбулова Венера Махмудовна, медицинская сестра палатная. Гадел Вафин иң яхшы хезмәткәрләрне бүләкли. Йогышлы авырулар хастаханәсендә бердәм коллектив эшли. Барлыгы 320 кеше. Алар шын күңелдән авыруларны яратсыннар. Аларны үз туганнары кебек итеп лечить етсеннәр, даваласыннар. Киләсе юбилейн коллективында ремонтланган бинада каршыларга тиеш. Алла берсә, ремонтка кертәчәкбез. Хәзерге планнар бар. Планнарны карыйбыз, расчетларын карыйбыз. Шуңа күрә ул да эш алып барына. Перспективада ул да булачак алабыз. Йогышлы авырулар хастаханәсен ремонтлау республика программасына кертелгән. Рим Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Бу сезгә җиткерә социаль мәгълүматы иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима», ТЦ Палитра, 3-й этаж. Как живут люди, страдающие от артрита и радикулита? Слышали, погода меняется? Да, я утром намазалась кремом «Долгит» в желтой упаковке, и теперь мне все нипочем. Крем «Долгит» способен оказывать местное обезболивающее и противовоспалительное действие. И я пойду намажу. Что-то суставы ломит. «Долгит». Немецкое качество по доступной цене. 6 и 7 октября обувная фабрика «Город Киров» принимает обувь в ремонт в торговом центре «Арзан».